Никах Аллаһы Тәгалә тарафынан бирелә торган нигъмәт, бәхет ул. Яңа гаилә кору мизгелен якыннарың белән бергә ничек сагынып искә алырлык итәргә. Ярдәм мәчетендә никахны шәригатькә туры китереп уздыру өчен бөтен шартлар да бар. Монда бик уңайлы. Мәчетнең фарыз залында никах укытып чыккач, кунаклар күтәренке кәеф белән мәҗлесләр залына уза. Ярдәмдә никахта укытсалар, мәҗлестә үткәрсәләр, никах залын арендалаган өчен акча алынмый. Без кәләшләргә килешле күлмәк тә сайлыйбыз. Кәләшнең никах көнендә нинди булачагында күз алырга тырышабыз. Ислам кануннарына туры килә торган туй күлмәген ярдәмдә прокатка да алырга мөмкин. Кызларга яулыкны да мөселманча килешле итеп бәйләп бирәбез. Бизәндерүчеләр кәләшләрнең табигый матурлыгын саклап, гүзәл бер образ тудыра. Гомернең бу матур мизгелләре тарихта калсын дисәгез, яшьләрне фотограф һәм видеооператор белән дә очраштырабыз. Мәҗлестә ничә кеше булуга карап, 30, 80 һәм 200 кешелек зур мәҗлес залларын сайларга була. Соңгы берничә елда ярдәм популяр өйләнешү урынына әйләнде. Монда ашларны туклыклы һәм өйдә пешкән кебек тәмле итеп әзерлиләр. Кыйммәтле түгел. Ярдәмдәге һәр очрашу искитәрлек җылылык белән уза. Иң мөһиме, никахыгызны безнең мәчеттә үткәреп, сез ярдәмгә тернәкләнү өчен килүчеләргә ярдәм итү эшенә зур өлеш кертәсез. Биредә күп еллар инде күрмәүчеләр, ишетмәүчеләр һәм үз аяклары белән йөрүдән мәхрүм булганнар рухи, матди ярдәм дә ала. Киләчәккә өмет белән карый башлый. Гаилә тормышын изгелек кылудан башлагыз, дуслар.